Qaynar hit, Bulgar radiosunda. Qaynar hit, Bulgar radiosunda. Бушлай тауыш беру системасын цифровые технологии профессиональ контакт үзәге тәкъдим итә. Хәйрле иртә, хөрмәтле тамашачылар. Сез Яңа Гасыр каналында турыдан-туры эфирдә Кайнар хит тапшыруын карыйсыз. Сезне мин Айсылу Габдинова сәламлим. Ана күңеле кебек җылы нурлы, күк йөзендә кояш, йолдыз юк. Ана сөю кебек чиксез, тирән җир йөзендә һичбер диңгез юк. Синең өчен кайгыртучы әниң булуы нинди зур бәхет ул. Аны яратуына җитми, аның кадерен белергә, аны шатландырырга кирәк. Бүгенге тапшыруыбызны да без әниләр көненә әниләргә багышларбыз. Аңарчы тавыш бирү тәртибен исегезгә төшерәм. Тапшыру барышында яраткан җырларыгыз өчен шалтыратып тавыш бирә аласыз. Һәр җырның үз номеры бар, аларны сез экраннарда күрәсез. Сезнең эш яраткан җырыгызга бирелгән номерны җыю и телефоннардан шалтырату бушлай. Шулай катна дәвамында 5577 номерны SMS тавышлар юллый аласыз. Бу көн минем өчен изге көн, чөнки ул тормышымдагы иң кадерле, иң якын кешем көне дип сүзен башлады Винарис Илигет. Әниләр көнен алар гаиләсендә зурлап бәйрәм итәләр икән. Ләкин кызганыч быел беренче тапкыр Винарис әниләр көнендә гаиләсе белән була алмый. Чөнки гастрольләргә китә. Тик бүләкне инде ул алдан хәстәрләп куйган. Шулай ук бәйрәм көнендә кадерле әнисен радиодан котлаячагын да хәбәр итте ул. Ә сездән аның әнисенә иң зур бүләк Винарис өчен юлаган тавышлар булыр. Винарис Илигет, киттек. Әйләнеп бер кара әле, китмәс саулашмыйчан. Йөрәкәем түзә алмас, мине искә алмыйчан. Төшләреңә керермен мин, уйларымда йөрермен, hey, зихенендә чуалырмын, сагышларга терермен. Төшләреңә керермен мин, уйларымда йөрермен, hey, зихенендә чуалырмын, сагышларга терермен. Мин диеп йөрмә әле, мин дә яхшы үземә. Карашларың үзгәртмәсәң, үкенерсең үзеңдән. Төшләреңә керермен мин, уйларымда йөрермен. Зихенендә чуалырмын, сагышларга терермен. Төшләреңә керермен мин, уйларымда йөрермен, hey, зихенендә чуалырмын, сагышларга терермен. Сигезлегә басасында, шыкылт-мыкылт йөрисең. Синең өчен янганымның, аңламыйсың, күрмисең. Төшләреңә керермен мин, уйларымда йөрермен, hey, зихенендә чуалырмын, сагышларга терермен. Төшләреңә керермен мин, уйларымда йөрермен, hey, зихенендә чуалырмын, сагышларга терермен. Зихенендә чуалырмын, сагышларга терермен.
Иртә кишен йөрәк хисем бала өчен. Барлык эшем, барлык көчем бала өчен. Янам, түзем, көем, күнәм бала өчен. Гырур башны түбән иям бала өчен. Төнен якты таңнар көтәм бала өчен. Күңелемдә җырлар йөртәм бала өчен. Бала өчен. Әниләребез бала дип көн-төн йөгерә, һәм алар каршында безнең бурычыбыз әйтеп бетергесез. Алар безне тапкан, алар безне баккан, алар ягымлы сүзләре белән безне тынычландырган. Әниләребезгә мин яратам сине, рәхмәт сиңа дип әйтер өчен бер генә көн аз, шуңа да бу сүзләрне ешрак кабатлагыз. Без чираттагы җырны тыңлыйбыз һәм тавышлар көтеп калабыз. Айгөл һәм Ришат Шәйхетдиновлар. Yazmışlarda bezinin yalışlar. Hiç duygular hıyallarda, yürekteki sağışlar. Eyleyken bir kulağını, para karşı basıp da, unutma şefkatlerini, kuşlaşır aşkıma. Canlı payım yanımda sin var şakta. Eyleyken bir kulağını para karşı basıp da, unutma şefkatlerini, kuşlaşır aşkıma. Eyleyken bir kulağını para karşı basıp da, unutma şefkatlerini, kuşlaşır aşkıma. Unutma şefkatlerini, kuşlaşır aşkıma. Kuşlaşır aşkıma. Турыдан-туры эфирда Койнар хит тапшыруы дәвам итә. Урамда кара көз, салкын җилле. Ләкин кәефне күтәргә сәбәп һәр вакыт бар. Менә тик бүген ял көне. Сәбәпме? Сәбәп. Икенчедән, сез телевизордан яраткан җырларыгызны тыңлыйсыз. Өченче сәбәп, ул җырларның язмышы сезнең кулда. Шуңа актив булыгыз. Яраткан башкаручыларыгыз өчен җыр барышында гына түгел, тапшыру барышында шалтыратып тавыш юларга була. Бер сәгать эчендә шактый күп тапкыр шалтыратып өлгергә була дип уйлыйм. Дәвам итәбез. Лилиан Ирназарова гаиләсендә әниләр көнен 8 март яңа ел кебек зурлап бәйрәм итмиләр итмәвен, тик шулай да бу бәйрәм игътибарсыз калмый. Лилиан беренче чиратта әнисен, карт әнисен бәйрәм белән котлый, инде аннан соң кадерле кешеләре ире һәм ике улыннан котлаулар, бүләкләр кабул итә.
Сездән үңгу итеп тавышлар көтіп қала. Лилиян Ирназарова, жырның коды 278. Күңелләрем мөлдерәмә, сагышым сыймый җанга. Күңелем шаркышмый, ашкына синең янга. Сагындым мин, бик сагындым, сагындым Sensiz nişek kına sensiz iken ömür yılların ötü. Kinliklerimde saksık bulup görünem min, kırarsın düşlerime. Sağındım min, bek sağındım, sağındım nihal idim. Sensiz nişekine sensiz iken ömür yılların ötü. Sağınıvam şikten aştı, yılımda jırlıyım mene. Şuşu yaktı dünyalarda, kirek mine senden. Nişekine sensiz iken ömür yılların ötü. Sağındım min, bek sağındım, sağındım nihal idim. Bir haberine yirgemsin sine. Sağındım canım, sensine kopmak Kaynar hit, kaynar hit, Bulgar radyosunda. Kaynar hit, kaynar hit, Bulgar radyosunda. Турыдан туры эфирде койнар хит тапшыруы дәвам итә.
Hürmetli тамашачылар, есігізге түшірем, бүгін біз ай жеңушісін ашықлайшақбыз. Шуңа да бүгін сіздің әр шалтыратуғыз бик қадірлі. Нәқ міне сіздің тауышығыз жеңу яуларға бұлышырға мүмкін. Жеңуші ел азағында Бұлғар милли премиясына лайықлы болашақ. Шуның үшін бір қолға үй телефонын, екінші қолға кәрәзлі телефон алып, тауышылар елыбыз. Дәуім етеміз. Бұл күні зурла берем еткеніміз жоқ, ләкин ұлы хөрмәткә лайық әне әбиләребезне бір елда иқтибарсыз қалдырмайбыз де Гүлсерин Абдуллина. Нинди бүләк алырга дип тә баш ватасы юк, чөнки Гүлсериннең әнисе гөлләр, чәчәкләр үстерергә ярата икән. Әниләребез исән чакта аларны кадерләп, хөрмәт итеп яшик дип тели Гүлсерин Абдуллина һәм Азат Абитов. Біз үз ширатыбызда оларға ноябрь ай хит парадында уңышлар тілеп қалабыз. Шулай итеп Вагапов фестивалі лауреатлары Гүлсерин Абдуллина һәм Азат Абитов алға. Yırak jirlerden Akış düşe güllerge Bakıt keyin izlerge Minde düşem güllerge Akışlarına kuzlerge Bakıtımın izlerge Yüzesiydi güllerde Akışlarday parlaşıp Üdesiydi ömrünü Şu kışlarda yanalaşıp Yaşanırdı bəxtdə Barakış bulsak əgər Yüreklərdi büllərindən Tutağanlarga Güllerinin zəngər su tüsü Vaqduqınlar tibrəlişin İrkələb jillər isə Başlarga salıp Suyun azlarında kalıp Akışlar dulkan işe Yüzesiydi güllerde Akışlarday parlaşıp Ödesiydi ömrünü Şu kışlarda yanalaşıp Yaşanırdı bəxtdə Barakış bulsak əgər Yüreklərdi büllərindən Tutağanlarga Bəxtlərini dilim Akış suyulərini dilim Adaşqan yazmışlarga Yüzesiydi güllerde Akışlarday parlaşıp Ödesiydi ömrünü Şu kışlarda yanlaşıp Yaşanırdı bəxtdə Barakış bulsak əgər Yüreklərdi güllərindən
Қадірлі достар, шираттағы жерні тыңлап уздық, 6000-ден артық тауышлар юладық. Бір жер барышында бір томашашы көпме тауыш юлай екен. Йоқынша бір жер 3 минут яңғырый, 3 минут 180 секунд деген сөз. Бір шалтырату орташа 10 секунд деп сонасақ, бір томашашыдан 18 тауыш қабыл етіп бола деген сөз. Тапшыру барышында 10 жер яңғырый, демек сіз яратқан жершіғыз үшін 180 тауыш жібере оласыз. Тоғын отына дәуімінде SMS тауышларда юласағыз, сіздің яратқан башқарушығыздан да бәқітлі кіші болмайшақ. Дәуім етеміз. Максим Горький әне кішілер турында болай деп yazып қалдырған. Қияшсыз гүллер шешек отмай, мәхәбәттен башқа бәхетне табып болмай, хатын қыздан башқа мәхәбәтне табып болмай, әнилерден башқа шағир да юк, язушы да, бәхет тә, мәхәбәт тә. Бар дүнияның шатлығын өзләріне бар тик әнилер генә сыйындыра ала. Килешмей мөмкин түгел. Килешәбез һәм артык бер сүздә өстәп тормыйбыз. Әниләребез кайчандыр безне җил давылдан саклаган булса, хәзер аларны хөрмәтләргә кирәк. Динә Рафаэль Латыповлар җырына күчәбез. Син тугансың гомремне бизәршер, минем белән тормыш юлын гизәршер. Минем күңелем күңелеңне әсир итте, günlərimdə tünlərimdə gül şad итте. Тәнемдә җаным барында, мин синеке, син минеке, синең хакта йөрәгемнең тибеше, хәрфибеше. Тәнемдә җаным барында, мин синеке, син минеке, синең хакта йөрәгемнең тибеше, хәрфибеше. Син тугансың иртән кичен нурлансын дип, җырым белән җирем сине зурласын дип. Син тугансың, синең гомрең узайсын дип, бу дөньяда үз бәхетен татысын дип. Тәнемдә җаным барында, мин синеке, син минеке, синең хакта йөрәгемнең тибеше, хәрфибеше. Тәнемдә җаным барында, мин синеке, син минеке, синең хакта йөрәгемнең тибеше, хәрфибеше. Тәнемдә җаным барында, мин синеке, син минеке, синең хакта йөрәгемнең тибеше, хәрфибеше. Тәнемдә җаным барында, мин синеке, син минеке, синең хакта йөрәгемнең тибеше, хәрфибеше. Булгар радиосының 6-нчы милли музыкаль премиясына берничә атна гына калып бара. Барысы да әзер дияргә була. Тик тагын бер номинантны гына билгелисе калды. Бу номинант бүген билгеле булачак. Тик кем булыр ул, моны бары тик сез хәл итәсез, дуслар. Кайнар хит проектының ноябрь ае җиңүчесе шушы дәрәҗәле исемгә лаек булачак. Шуңа күрә яраткан җырыгыз, җырчыгыз өчен бүген тагын да күбрәк итеп тавышлар юлагыз. Әйтик, Алия Карачурина өчен.
кемнең бәхетле кояшы, күзләрең шомыртлар карасы. Янса да йөрәгем сөюдән, иркәли күзләрең карашы. Син кемнең бәхетле кояшы, син кемнең кояшлы бәхете. Янымда да син дә яр булса, шул инде дөньяла рәхәте. Син кемнең бәхетле кояшы, син кемнең кояшлы бәхете. Янымда да син дә яр булса, шул инде дөньяла рәхәте. Кемнедер бәхетле итәргә, син туган, син килгән бу җиргә. Тик сине яратып сагынып, язгандыр миңа да яшәргә. Син кемнең бәхетле кояшы, син кемнең кояшлы бәхете. Янымда нәкъ син дә яр булса, шул инде дөньяла рәхәте. Син кемнең бәхетле кояшы, син кемнең кояшлы бәхете. Янымда нәкъ син дә яр булса, шул инде дөньяла рәхәте. Кояшта яндырма канатым, гел сиңа талпынам чагында. Бәхетле булырга җитә бит, мәхәббәт утында януда. Син кемнең бәхетле кояшы, син кемнең кояшлы бәхете. Янымда нәкъ син дә яр булса, шул инде дөньяла рәхәте. Син кемнең бәхетле кояшы, син кемнең кояшлы бәхете. Янымда нәкъ син дә яр булса, шул инде дөньяла рәхәте. Янымда нәкъ син дә яр булса, шул инде дөньяла рәхәте. Хөрмәтле тамашачылар, инде әйтеп үткәнемчә, бүген хәл иткеч көн, без ай җиңүчесен ачыклаячакбыз. Шуңа да бүген ярыш бик кызу бара. Әйдәгез әле таблицага карап, беренчелектә кемнәр урнашканын ачыклыйк. Чыннан да ярыш бик кызу бара. Беренче урын өчен ярышалар Алия Карачурина һәм Гөлсирин Абдуллина, Азат Абитов. Кем җиңүче булыр, моны бар тик сез хәл итәсез. Шалтыратыгыз һәм SMS тавышлар юллагыз. Өченче урында шулай ук лидерлар рәтендә Мурат Гайсин, дүртенче бездә әлегә Латыповлар гаиләсе. Дәвам итәбез. Әнисән сау булгач, бу иң зур бәхет. Әниләр көне безнең гаиләдә икеләтә бәйрәм, ди Мурат Гайсин. Чөнки хәләл җефете белән әнисенең дә туган көне шушы көнгә туры килә икән. Форсаттан файдаланып, әнигә исәнлек, саулык, бәхетле озын гомер телим. Һәм барлык әниләргә дә балалар куанычында аларның шатлыкларына сөенеп яшәргә язсын, ди Мурат Гайсин. Мурат Гайсинның җырына күчәбез. Аның коды 277.
екі яғылар ерақ-ерақта күйге мың сибек көктен йылдызлар мұңлы жар таңалай қушалап жаралай өз юлын таба хәтта юлсызлар мұңлы жар таңалай қушалап жаралай өз юлын таба хәтта юлсызлар Yıldızlar sipeken sirli mağınarda Ekiyet ketin süyüküyedir Kulumda garımon amanlar ağılar Şırlı min tügül süyüzedir Bextimini Ekiyeteydi Mağlı ağılar Sürmesin balakay Yanşı yıldızım Minem yazmışım Sinde şağılar Sürmesin balakay Yanşı yıldızım Sinde şağala Minim yazmışım Sinde şağala Minim yazmışım Sinde şağala Әлігі жыр үшін 1200-ден артық тауыш келді. Нашар түгіл. Ләкин бүгін Халид Күшкін шуңа да құсан тағы да артса, мен әбігірек те Мурат Гайсин бик шат болар еді. Сіздің үшін бұл хиш те ауыр түгіл. Менің ойлауымша, бұл башқарушының ижатын яратушылары шақты көптір. Шыларының қәр бірісі унар тауыш юласа да, Мурат Гайсин жеңуші бола алар деп ойлайым. Тауыш беру қағиделерін айтып өттім, ләкин тағын бір қат есігізге түшірім. Жыр барышындағына түгіл, топшыру барышында 1 сағат дәуімында тауыш бере оласыз. Шалтыратып, әм SMS юлап. Шунысында етерге керек, үй телефондарынан шалтырату бұшлай. Әр жырының мақсус коды бар, оны сіз жыр барышында экраннарда көре оласыз. Мен сізге ярышта оңышлар тілейм. Яратқан башқарушығызға Болғар милли премиясын алырға ярдәм етіңіз. Мәрхәмәтле безнең әниләр.
Жерге матурлыкны, илге батырлыкны сез бирәсез, гүзәл әниләр. Сездә яши сүрелмәслек хисләр, йөзегездә шәфкать нурлары. Сезнең җырлар аша күчә безгә туган халкыбызның моңнары. Бүген әйтеләсе теләкләребез, җырларыбыз барысы да чын йөрәктән, күңелнең иң түреннән сезнең өчен. Кабул итеп алыгыз, рәхәтләнеп тыңлагыз. Һәм шул арада шаган җырларыгыз өчен тавышлар юлларга онытмагыз. Киләсе башкаручыбыз Азали Зиннәт, җырның коды 275. Гына ничек тә эшкә йотарга, түзәргә була. Әмма синең сөенешең белән сөенүче, синең уңышларны күреп куанучы кешең булмавы бик авыр. Гаҗәп авыр, ди Разил Вәлиев. Ләкин бу әйтем безнең тапшыруга кагылмыйдыр дип ышанасы килә. Чөнки катнашучыларыбыз өчен җан атучылар байтак. Бу килгән тавышлардан сизелә беленә.
Сіздің йылдызығыз жеңу яуласа, бұл сіздің үшінде шатлық, сүйініш болашақ. Шулай бет? Войтымның біздің тапшыруға туры келмеуін избатлық әлі. Келесі жыр барышында тоғында активрақ тауыш елік. Әнелер бейремі сіздің үшін биг зур, біздің үшін биг зур матур бейрем. Үшлет әне болғаш, бұл бейремнің қадірі мәғнәсі тоғы да артты дей Гүзәл Идрисова. Ең қимәтлі бүләк деп, улары көңіл жылысын салып, өз қолары білән ясаған бүләклеріне атады ол. Бұл күнні бик көп құтлаулар қабыл етем, Илназ қатта күнләшіп те қояды Гүзәл. Әміне берем күнінде бүләклер құтлаулар ғына қабыл етіп яйтырға жиынмай, алар әнелер һәм бәбилер проекты белән бәйрәмгә махсус туры китереп концерт әзерләгән. Шул рәвешле әниләрне бәйрәм белән кытламакчы алар. Әлегә 3 егет әнисе Гүзәл Идрисованы кытлап, тавышлар елыйбыз. Не жетмейсің бізге дейбіз хаман, шын дос жетмей бізге керекті. Жаның үшіп көңілің сүрілгенде, бір жылысы жетмей керекке. Жаның үшіп көңілің сүрілгенде, бір жылысы жетмей керекке. Бір жылысы жетмей керекке. Жылысы жетпей керекке. Бір жылысы жетпей керекке. Бір жылысы жетпей керекке. Эх, туғаннар, нексің шул қадірлі. Бір-біріміздің қадірін білмейбіз. Көз алдында мұңлы жандар сула, біз оларны көе көрмейміз. Көз алдында мұңлы жандар сула, біз оларды көе көрмейміз. Біз оларны көе көрмейміз. Яудырабыз, алтыннары аны теңлейбіз. Кімге керек ол сыңлаған сөзлер, шуны да бит аңлай білмейбіз. Кімге керек ол сыңлаған сөзлер, шуны да бит аңлай білмейбіз. Кімге керек ол сыңлаған сөзлер, шуны да бит аңлай білмейбіз. Шуны да бит аңлай білмейбіз.
Ғазизәнкәй, иң сүйкімлі сүзләр синікі. Йомшақ жылы кулар синікі. Иң татлы сүзләр синікі. Жан изрәткіш жырлар синікі. Синсіз дүния көрмәс идік, синсіз бір ни білмәс идік. Синсіз бір ни қылмас идік, синсіз кеші болмас идік. Әнелерінің біздің тұрмышқа ясаған йығынтысы әйтіп бітіргісіз. Хәзіргіне өсіп жеткеш, бар қарарны да өзің қабыл етесің шекілі. Жоқ екен. Кешкіне шақтан оғанилер бізні фикірлерге дұрыс юлдан тайпылмай отларға үйретті. Үйреттігіне түгілі үйретіп келелерді. Рәхмет оларға мұның үшін тағын бір қат яқынлашып келуші бейрәмігіз білен сізні. Бүгінге қаминді бұ айға соңғы жыр. Марат Шайбаков башқаруында. Жайынадан китерге яшьләрең күзеңдә мин генә түгел бит әрнисең үзеңдә әлегә варалар бер генә адам бит син минем яшьлектән яраткан ярым бит араны зәргә эзләмә юлларын булса да башкалар алар мине булмамын мин булмасылар алар минем күк яратмас üzülгән аралар яңыдан ялганмас шулай кирәк дисәң ушлашып китербез син мине мин сине бәхетсез итербез ят ярлар янында сагынып саргайып üzülүп ялганып гомерләр үтәрбез араны зәргә эзләмә юлларын булса да башкалар алар мин булмамын мин булмасылар алар минем күк яратмас üzülгән аралар яңыдан ялганмас Без аерылышырга булдык. Мәхәббәт үтте бугай. Yılıysan, sen şulay tiledin Min birgen bəxtinin Qaderin bilmedin Dünyada yarlar köp Sina da, mina da Sen bulmaz ol mina Ol bulmaz Саклаганнарда гына мәхәббәт саклана. Араны зәргә эзләмә юлларын булса да башкалар алар мине булмамын мин булмасылар алар минем күк яратмас üzülгән аралар яңыдан ялганмас üzülгән аралар яңыдан ялганмас Қадірлі достар, бойның оның қойнар хитін тыңлап ұздық, һәм тауыш беруіні тоқтатабыз. Тапшыруның кульминациясына келіп жеттік жеңушін ашықлар бақыт. Ләкин біраз түзімлік жеңушінің исімін рекламадан соң ашықларбыз. Қойнар хит, Бұлғат радиосында. Қойнар хит, Бұлғат радиосында. Ноябрьнең 10 қойнар хитін тыңлап уздык һәм тапшыруыбызның кульминациясына якынлаштык. Айның җиңүчесен ачыклар вакыт җитте.
Сіз әзірме? Ең башта bu атнаның жеңушесін білгілейік. Ол Алия Карачурина. Шулай қой барышында ең көп дауыс жеушіларыны да қарап өзек. Бірінші атна Мурат Гайсин, икінші, дүртінші атна Алия Карачурина, үшінші атна Гүлсерин Абдуллина һәм Азат Абитов. Һәм қойнар хитінің ноябрь жеңушесінде ашықлық. Ол біздің тапшырубызның қағиделері бойынша Алия Карачурина. Құтлыбыз, сіздің жанатарлар бик актив. Хөрмәтле тамашачылар, мин Айсылу Габдинова сезгә яхшы яллар, яхшы кәефләр теләп калам һәм ноябрь аенда сезнең белән саубулашам. Кыр җиткәч күрешербез. Әнием, мин сине яратам. Бушлай тавыш бирү системасын цифровые технологии профессиональ контакт үзәге тәкъдим итә. Кайнар хит